Ишет, күр, истә тот. Хәерле көн, шәкертләр. Туган телебез буенча белемнәрне ныгытырга әзермесез? Әзер булсагыз, башлыйбыз. Үткән тапшыруда исем-сүз төркеменең үзгә характерлары турында сөйләшә башлаган идек. Бүген дәвам итәрбез. Исемнәр уртаклык һәм ялгызлык дигән ике төргә бүленә. Уртаклык исемнәр бер төрдән булган предметларның, затларның барысы өчен дә уртак исемнәр. Алар язуда юл хәрефеннән языла. Мисал өчен, авыл, кеше, укучы, әти, әни һәм тагын бик күп сүзләр. Ялгызлык исемнәр бер төрдән булган предмет һәм затларның берсенә генә бирелгән исем. Алар баш хәрефтән языла. Мисал өчен, Акбай, Айгөл, Ялкын журналы, Шаян ТВ каналы һәм тагын бик күп сүзләр. Хәзер төгәлрәк итеп баш хәрефтән язылучы сүзләрне төркемлибез. Кеше исемнәре һәм фамилияләре. Нәҗипова Эльвина. Кешеләргә һәм хайваннарга бирелгән кушаматлар. Мисал өчен искә төшерик әле, нинди кушаматларны беләсез икән? Актырнак, Йомшаккай, Зимагур Габдрахманы һәм башкалар. Газета, журнал исемнәре. Ватаным Татарстан, Көмеш кыңгырау, Идел, Ялкын журналы. Кояш, җир, ай сүзләре күк җисемнәрен белдергәндә баш хәрефтән языла. Шулай ук географик атамалар да баш хәрефтән. Ил, дәүләт, шәһәр, авыл, тау, елга, күл исемнәрен баш хәрефтән язабыз. Мисал өчен, Татарстан, Казан, Актаныш районы, Идел елгасы, Байкал күле һәм бик күп башка сүзләр. Урам, мәйдан, тыкрык, тимер юл станцияләре, вокзал, аэропорт исемнәре дә баш хәрефтән языла. Мисал өчен, Ирек мәйданы, Шамил Усманов урамы, Миллениум күпере, Казан вокзалы, Габдулла Тукай исемендәге аэропорт. Тарихи чор һәм вакыйгалар да баш хәрефтән языла. Мисал өчен, 7 еллык сугыш, борынгы Рим, яңарыш чоры һәм башкалар. Бәйрәмнәр, истәлекле көннәр, зур масса күләм чараларының беренче сүзләре баш хәрефтән языла. Мисал өчен, Яңа ел бәйрәме, Корбан бәйрәме, Матбугат көне, Сабан туй бәйрәме, буларда беренче сүзләр баш хәрефтән языла. Берничә сүздән торган дәүләт, ил исемнәрендә барлык сүзләр дә баш хәрефтән языла. Мисал өчен, Россия Федерациясе, Татарстан Республикасы, Америка Кушма Штатлары. Дәүләт җитәкчеләрен белдерүче сүзләр барысы да баш хәрефтән языла. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе. Шуны искәртергә кирәк. Газета, журнал, китап, кинофильм, спектакль, җыр, завод, фабрика, әдәби әсәр исемнәре баш хәрефтән язылудан тыш әле куш тырнаклар эченә дә алына. Мисал өчен, Габдулла Тукайның Шүрәле әсәре, Авыл эте Акбай спектакле һәм башкалар. Шәкертләр, әйдәгез әле алда әйтеп үтелгәннәрне кабатлап алыйк. Баш хәрефтән язылучы сүзләр берничә төргә бүленә. Кеше исемнәре һәм фамилияләр, кешеләргә һәм хайваннарга бирелгән кушаматлар, газета, журнал исемнәре, кояш, җир, ай сүзләре күк җисемнәрен белдергәндә, географик атамалар, урам, мәйдан, тыкрык, тимер юл станцияләре, вокзал, аэропорт исемнәре, тарихи чор һәм вакыйгалар, бәйрәмнәр, истәлекле көннәр, зур масса күләм чаралар, берничә сүздән торган дәүләт, ил исемнәрендә барлык сүзләр, дәүләт җитәкчеләрен белдерүче сүзләр, булар барысы да баш хәрефтән языла. Ә хәзер инде өй эшенә тукталыйк. Бирелгән сүзләрне уртаклык һәм ялгызлык исемнәргә аерып язарга кирәк. Кем дә кем беренче булып Шаян ТВның Instagram битенә җавабын җибәрә, шул иң Шаян шәкерт исеменә лаек булачак. Кадерле дустым, белмәү гаеп түгел, белергә тырышмау гаеп. Шуңа күрә Шаян ТВ белән бергә булыйк, бергә белергә тырышыйк. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.